Татар-информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Изге җирем, гасырлардан килгән, Тургай сайравына күчкән, Кылган шавы, тояк тавышлары, Кылыч чыңнары, Борынгы бабаларыбызның Җан авазы булып ишетелә. Изге җирем, син бетмәс көчеңне, Сулмас матурлыгыңны, җан җылыңны, Кешелеккә тормыш биргән Гүзәл хатыннарга тапшыргансың. Изге җирем, мең гасырлар дәвамында Саклый сине афәт яулардан, Аргамаклы кыю батырларың Тормыш дәрте бөрки алардан. Көчле ирләр, икмәк игүче дә, Сөюче дә инде карусыз. Баһадирдай шушы ирләрне Тудырган бит гүзәл хатын-кыз! Менә алар, татар хатын-кызының бөтен күркәм сыйфатларын үзенә туплаган бөек Сөембикә варислары. Татар кызы 2018 халыкара бәйгесенең сайлап алу турында җиңү яулаган туташлар. Әлмирә Таҗетдинова, Екатеринбург, табибә. Гаиләдә һәрвакыт татарча гына сөйләшәләр. Дөньяга карашын үзгәртеп, матурлыкка омтылу хисе уяткан өчен конкурска чиксез рәхмәтле. Илнара Надыйрова, Оренбург, медицина көллиятендә белем ала, халык хореография ансамблендә бии. Безнең конкурс яңа белемнәр алырга, тәҗрибә тупларга ярдәм итә дип саный. Әлинә Нигъмәтуллина, Санкт-Петербург, университетта укый. Армрестлинг буенча студентлар турнирында күп тапкырлар җиңү яулаган. Питер буйлары татарлар берләшмәсе лидеры. Зәринә Шаһиәхмәтова, Красноярск, Себер университеты студенткасы. Егерменче гасыр башында Себергә күченеп килгән беренче татар гаиләләре арасында аның бабалары да була. Гүзәл Габдрахманова, Татарстан, ул әби-бабалары кебек үк җиргә гашыйк. Авыл хуҗалыгы университетын тәмамлаган. Трактор йөртергә дә курыкмый. Баскетбол буенча дөнья чемпионы да. Диләрә Кәримова, Ульян өлкәсе, булачак педагог, балаларына телен мирас итеп тапшырырга хыяллана, волонтерлык хәрәкәтендә даими катнаша. Резидә Мигранова, Чиләбе, булачак табибә, Чиләбе өлкәсе татар конгрессы активисткасы. Биргә ярата, киләчәктә Чиләбе татар яшьләре өчен төрле чаралар оештырырга хыяллана. Әдилә Зәбирова, Мәскәү, булачак педагог, һәркем үзенең тамырларын белергә тиеш дип саный, үзе җиде буынга кадәр нәселен белә. Энҗе Бәйрәмова, Австрия, Вена университеты студенткасы, Австрия татарларының Мирас оешмасы активисты. Үзенең нәсел шәҗәрәсен унҗиденче гасырдан башлап төзегән. Зиләрә Кәримова, Литва, журналист, сабый чактан теле татарча ачыла, туган шәһәре Висагинус, Литвада татар теле укытырга җыена. Диләрә Гыйльметдинова, Удмуртия, медицина академиясендә белем ала, шәфкать туташы булып эшли. Вокал буенча Бөтенроссия һәм халыкара конкурсларда катнаша. Ләйсинә Бөрһанетдинова, Киров өлкәсе, кооперация институтында белем ала, туган телен әбисеннән өйрәнгән, Татар кызы конкурсы милли мәдәниятне яңа биеклеккә күтәрер дип ышана. Динә Абдрахманова, Казахстан, Кустанай педагогика университетында укый. Туган телен гаиләсендә яңгыраган татар җырлары аша күңеленә сеңдергән. Хыялы, Татар егете конкурсын үткәрү. Ләйлә Мусаева, Әстерхан, Әстерхан университетын тәмамлаган, Дуслык иҗтимагый үзәгендә эшли. Хыялы, Татар кызы конкурсын Әстерханга алып кайту. Туган ягым, син генә минем үземне барып, тапмадым бөек туган йортымда. Курай моңнары, туган як җырлары. Хәерле кич, кадерле дуслар! Сезне беренче мәртәбә Татарстанның баш каласы, Казан шәһәрендә үтүче Татар кызы 2018 бәйгесе финалында кайнар сәламлибез! Соңгы еллар эчендә конкурс халыкара статусы алып, татар милли мәдәнияте традицияләрен саклау һәм үстерүгә зур өлеш кертүче киң иҗтимагый яшьләр хәрәкәтенә әверелде. Бүгенге бәйрәм залында татар мәдәнияте һәм сәнгатенең күренекле әһелләре, галимнәре, җәмәгать эшлеклеләре утыра. Шушы тантаналы кичтә безнең белән бергә булганнары өчен аларга олы рәхмәтебезне белдерәбез. бәйгесен үткәрү мөмкинлеге тудырганы өчен Президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнехановка, Татарстан Республикасы Хөкүмәтенә һәм Бөтендөнья татар конгрессына олы рәхмәтебезне белдерәбез. Ә хәзер сезне сәламләү өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы рәисе Васил Габделгаяз улы Шәйхразиевны, Һәм бәйгебезнең авторы, илһамчысы, Чиләбе өлкәсенең Законнар чыгару җыены депутаты һәм Татар кызы балалары бәйгесе президенты Лена Рафыйк кызы Колесникованы чакырабыз. Рәхим итегез! Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, безнең сәхнәдә булган кызларыбыз. Беләсезме, хактан да без бик шатбыз. Үзебезнең мәркәзебез Казанда быел шушы Татар кызын бәйгесен үткәрүебезгә, чөнки былтыр Уфа шәһәрендә, Башкортстанда без шушы бәйгене бетергән вакытта Татарстан кызыбыз җиңүче дип игълан ителде. Шуңа күрә менә без быел ел буенча шушы бәйгегә әйләнеп, районнар, шәһәрләр, зональный һәм аннары инде безнең республика, Россия өлкәләрендә, чит илләрдә үткәреп, монда ярымфинал үткәреп, монда финалга җыелдык. Һәм менә бүген инде уналтынчы ноябрь көнне барыбыз да үзебезнең иң матур булган сарайларыбызның берсе, Муса Җәлил исемендәге опера театры һәм балет бинасында җыелдык. Шуңа күрә иң беренче мин барыбыз өчен дә әзерләнеп килгән өчен рәхмәтлемен. Ләкин, ләкин әле менә яңа гына пресса белән сөйләшкән вакытта алар миңа сорау бирделәр. Васил әфәнде, бүген кайгы, Сәния Шакировна дөньядан китте, аны күрдек инде, ә мөмкин булса, бу бәйгене күчерергә булыр икән, дип. Хактан да аның турында без фикер йөрттек, ләкин кызларыбыз монда, кунакларыбыз җыелган, сарайның көне билгеләнгән, шуңа күрә без инде барыбыз да аңлап, шушы бәйгене үткәрергә булдык. Шул ук вакытта менә без бүген үзебезнең кызларыбызга, бәйгегә катнашкан кызларыбызга әйтәсебез килә, кызларыбыз, Һәрвакытта да, әгәр дә Сәкинә Шакировна кебек үз халкыңны яратып, үз гаиләңне, балаларыңны, оныкларыңны, туганнарыңны һәм үзеңнең иреңне яратып аңа эшләргә мөмкин бирсәң, менә шуннан да матур хатын-кыз, шуннан да бәхетле гаилә булмас дип әйтәбез. Шуңа күрә бу безнең өчен хактан да зур югалту, ә кызлар өчен бу зур үрнәк. Милләттәшләр, әгәр дә рөхсәт итсәгез, мин хәзер Сәкинә ханымны барыбыз да искә төшерер өчен бер минутлык тынлык игълан итеп, сезнең басуыгызны сорар идем. Бик зур рәхмәт Сәкинә ханымның авыр туфраклары җылы булсын, урыны җомакта булсын. Беләсезме, хәзер безнең Рәсәй күләмендә аэропортларга исем куярга хыялланып йөрибез һәм үзебезнең 1000 еллык Казанга без, татарлар, чыгып әйттек инде, ул Казан аэропорты Тукай исеме бирү өчен лаеклы дип, шуңа күрә аны интернет аша, билетлар аша безнең шушы исемгә сайлау эше алып бара. Ул утызынчы ноябрьгә хәтле булачак. Без монда меңнән артык татар халкы җыелган. Әгәр дә кем әле үзенең тавышын бирмәгән булса, сез үзегез, гаиләләрегез, дусларыгыз, милләттәшләребез һәм күршеләрегезгә барысына да барып җиткерергә кирәк. Алла бирса, безнең өчен, татар халкы өчен хактан да бу зур горурлык һәм берләштерү нияте булыр ие һәм шул мөмкинлеге булыр ие. Шуңа күрә менә бу бүгенге очрашуга файдаланып, мин сезгә һәрберегезгә дә менә шушы мөрәҗәгать белән чыгам. Әйдәгез, Казан аэропортына бергәләшеп, Тукай исемен биреп, татар халкы без менә шулай бердәм, үзебезнең бөек Тукаебыз аша үзебезнең милләтне дә бүтән һәр кешегә күрсәтергә мөмкинлек бирик. Чөнки һәрбер төшкән самолетта иң беренче әйтәчәкләр, Килгән кунаклар, сезне Казан аэропортында Тукай исемле йөртүче Казан аэропортында сәламлибез, дип. Һәм аларның Татарстанга керүе шушыннан башланачак. Һәм әгәр дә рөхсәт итсәгез, Мин үзебезнең Президентыбызның Рөстәм Нургали улы Миңнехановның шушы бәйгегә җибәргән котлау хатын укыр идем. Чөнки бу бәйге аның карары белән, аның ярдәме белән генә үтә. Татарстан Республикасы Президентының Татар кызы 2018 халыкара конкурсында катнашучыларны сәламләве. Хөрмәтле Татар кызы 2018 халыкара конкурсында катнашучылар! Сезне чын йөрәктән Татарстан башкаласы 1000 еллык Казан шәһәрендә сәламлим. Чагыштырмыйча күптән түгел генә үткәрелә башлавына карамастан, конкурс Россия Федерациясендә һәм шулай ук аннан читтә яшәүче татарлар арасында киң танылды. Әлеге чарада бик күп төбәкләрдән килгән татар кызларының катнашуы моңа ачык дәлил булып тора. Шунысы да бик мөһим, әлеге мавыктыргыч бәйге татар яшьләрендә халкыбызның рухи мирасы белән кызыксынучыга арттыра, Матур итеп туган телендә сөйләшүне белүче, иҗади сәләтле талантларны ачу мөмкинлеген дә бирә. Конкурс аша һәркем, шул исәптән төрле милләт һәм дин вәкилләре, татар халкының бай мәдәнияте, үзенчәлекле гореф-гадәтләре, кызларны гаилә тормышына, балалар тәрбияләүгә әзерләү традицияләре белән таныша ала. Тарихи Ватаныбыз, борынгы Казанда уздырган әлеге берничә көн барлык катнашучылар күңелендә истәлекле хатирәләр калдырыр, ә күпсанлы тамашачылар матурлык һәм рухият бәйрәменнән якты тәэсирләр алып китәр дип ышанам. Бәйге мәйданына чыккан гүзәл затларыбызга уңышлы чыгышлар һәм яңа ачышлар телим. Быелгы ярыш дустанә мәгъләмә Риясызлык һәм иҗатлык мохитендә узсын. Конкурста катнашучыларга һәм аны оештыручыларга бәхет һәм иминлек юлдаш булсын. Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Хәерле кич, кадерле дуслар, хөрмәтле кунаклар! Сезне Халыкара Татар кызы бәйгесе дирекциясе исеменнән кайнар сәлам тапшырам. Быелгы бәйгебез бигрәк тә үзенчәлекле, чөнки аның финалы беренче тапкыр Татарстанда, мәркәзебез Казанда үтә. Бүгенге көндә Татар кызы проекты бөтен дөньяга таралган проект. Аның әһәмияте бик зур. Чөнки ул татар яшьләренә аралашу, дуслашу мөмкинлеге бирә. Халкыбызның бай мирасына аларның игътибарын җәлеп итә, катнашучыларның белемен арттыра, буыннарны берләштерә. Бүген сәхнәгә чыккан һәрбер татар кызы белән горурланып була. Кызларыбыз сәләтле дә, чибәр дә, сөйкемле дә. Алар киләчәктә күп милләтле Рәсәй җирендә, үз төбәкләрендә Халкыбызның гореф-гадәтләрен, татар мәдәниятен, туган телебезне сакларлар да, үстерерләр дә. Мин кызларым Мин кызларыбызга милли тәрбия биргән әти-әниләренә рәхмәтемне белдерәм. Чөнки халкыбызның барлык күркәм сыйфатлары гаиләдә башлана. Ә гаиләнең учагы, хатын-кызда. Дуслар, мин сезгә барыгызга да исәнлек-саулык, иминлек телим. Кызларыбызга җиңү шатлыгы, сезгә күтәренке кәеф. Бик зур рәхмәт сезгә, кайнар алкышлар белән без сезне бәйрәм залына озатабыз. Рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, бүгенге матурлык һәм талант бәйрәмендә бәйгенең ярымфинал этабында катнашкан кызларыбыз да килде. Әйдәгез, аларны да каршы алыйк. Сәхнәдә Татар моңы конкурсы лауреаты Илшат Хәмәдиев һәм гүзәл татар кызлары. Каршы алабыз! Татар кызы нинди була? Мөлаем сыйфат уйлы, Бар кыенлыкларны җиңеп, Табар җирдә үз юлын. Сөйләгән сүзе урынлы, Кигән киеме килешле. Акыллы, тыйнак һәм сабыр, Сынатмый ул, бирешми. Татар кызы нинди була? Күңеле якты була. Шундый чибәр татар кызы, Һәр егет гашыйк була. Бәйрәмнәрнең бизәге син, Гүзәлләрнең гүзәле. Милләтем батырларының Үзәкләрен өзәле. Татар кызы нинди була, Мәхәббәт тулы була. Ни соң ул турылык дисәң, Татар кызыннан сора. Җан кисәге өчен әзер, Утка суга керергә. Кирәк булса якынына, Җанын ярып бирергә. Татар кызы нинди була, Күңеле якты була. Шундый чибәр татар кызы, Һәр егет гашыйк була. Бәйрәмнәрнең бизәге син, Гүзәлләрнең гүзәле. Милләтем батырларының Үзәкләрен өзәле. Татар кызы нинди була? Халкын, милләтен сөя. Һәрвакытта горурланып, Мин татар кызы дия. Горур гадәтләрне саклап, Тап төшерми нәселгә. Заманадан калышмыйча, Тырыша ул яшәргә. Татар кызы нинди була? Күңеле якты була. Шундый чибәр татар кызы, Һәр егет гашыйк була. Бәйрәмнәрнең бизәге син, Гүзәлләрнең гүзәле. Гүзәлләрнең гүзәле. Татар кызы нинди була? Күңеле якты була. Шундый чибәр татар кызы, Һәр егет гашыйк була. Бәйрәмнәрнең бизәге син, Гүзәлләрнең гүзәле. Милләтем батырларының Үзәкләрен өзәле. Бәйгенең ярымфинал этабында катнашкан кызларыбыз, Рәзилә Селенеева, Эльмира Сагабиева, Динара Джамалова, Гүзәл Кримчеева, Алсу Шәяхмәтова, Чулпан Кашанова, Эльмира Ядгәрова, Лидия Мирзафарова, Илина Пандекова, Эльза Габдрахманова, Әминә Хөснетдинова Эльвина Туйгультина һәм Илшат Әмәдиев. Кызларыбызга кайнар алкышлар. Бик зур рәхмәт, кызлар. Кадерле дуслар, шулай итеп, бәйгенең беренче биременә дә килеп җиттек. Миңа калса, дөньяда татар халкы яшәмәгән бер генә җир дә юктыр. Һәм кайда гына яшәсә дә, милләттәшләребез мәдәни үзенчәлегебезне саклый белә. Ә хәзер кызларыбыз татарларның горурлыгы булган үз төбәкләрендәге кадерле ядкарьләр белән таныштырачак. Каршы алучылар игътибарына Казан халыкара аэропортына Татар кызы бәйгесендә катнашучылар килеп җитте. Мин сезне мәхәббәт таулар иленә чакырам. Екатеринбург шәһәрендә данлыклы сәүдәгәр Агафуровлар гаиләсе яшәгән. Бүгенге көндә аларның бер йортында Свердлау өлкәсендәге Татарстан вәкиллеге урнашкан. Сезгә шәһәребез уртасында җәйрәп ятучы өч эт дигән сүздән килеп чыккан Исеть елгасын да күрсәтәсем килә. Таулар илендә үз биеклеген тапкан татарлар беркайда да югалмас. Ә минем шәһәрем, татар театрының туган ягы. 1907 нче елда Ырынбурда данлыклы Ильяс Кудашев-Ашказарский киләчәктә Сәйяр дип аталачак театр труппасы җыя. Иң борынгы татар бистәсе дә безнең якларда. Ә Мостафа авылы, мәшһүр герой-шагыйрь Муса Җәлилнең туган ягы. Безгә килгән һәрбер татар үзен өендәге кебек хис итә. Ырынбурга рәхим итегез! Мин сезне Санкт-Петербургка чакырам. Минем туган җирем, татар басма китаплары һәм матбугаты бишеге ул. Биредә беренче татар китабы нәшер ителә, беренче басма Коръән дөнья күрә, ә соңрак Нур дип аталган беренче татар гәҗите чыга башлый. Килегез безгә! Бергәләп татарлар өчен кадерле булган урыннарга сәяхәт кылырбыз! Красноярск өлкәсе татар авылларының күплеге белән дан тота. Моннан 100 еллар элек Столыпин реформасы вакытында безгә кырыклап татар авыллары барлыкка килгән. Шулар арасыннан Отмошка авылында бүгенге көндә дә татар милли бәйрәмнәре үткәрелә. Кешеләр урамда да, кибеттә дә, мәктәптә дә татар телендә сөйләшә. Килегез, үз күзегез белән күрегез! Кызларым, сез инде Казанның иң матур җирләрен, Казан Кирмәнен, Кол Шәриф мәчетен, Сөембикә манарасын күрдегез, Болгар шәһәрендә дә булдыгыз. Ә беләсезме, күптән түгел Зөядә Россиядәге беренче археологик агач музей ачылды. Анда борынгы бабаларыбызның көнкүреше гәүдәләнә. Тарихи ачышлар әле киләчәктә дә булачак. Ә сез белә идегезме, Сембер шәһәрен Симбир исемле болгар князе барлыкка китергән, диләр. Әлеге болгар шәһәрчеге Ульян өлкәсенең йөзек кашы булып тора. Татар һәм гарәп телләрендә иҗат иткән мәшһүр шагыйрь Габделҗаббар Кандалыйның да туган ягы, Ульян өлкәсе. Мин сезне Сембер иленә кунакка көтәм! Чиләбе өлкәсенә килсәгез, без сезне һичшиксез Троицк шәһәренә алып барырбыз, Россия империясендәге иң данлыклы татар шәһәре, татар байларының баш каласы, Россияне Урта Азия белән бәйләп торучы. Сәүдә капкасы булган ул. Ә капканың ачкычы татар сәүдәгәрләре кулында сакланган. Килегез генә! Данлыклы Русалия мәдрәсәсен күрерсез. Күренекле татар әдипләребезнең эзләрен саклаган урам ташларынан атлап узарсыз. Ә мин Рәсәебезнең баш каласы Мәскәүдә. Бу чиксез мегаполиста татарларның иң зур милли-мәдәни автономиясе һәм без бер тату гаилә булып яшибез. Унтугызынчы гасырда ук татар иганәче байлары милли мәдәниятне, сәнгатьне үстерүгә, Мәскәү җыен мәчетен төзетүгә үзләреннән зур өлеш керткән. Сезне бүгенге көндә Мәскәүнең татар милли-мәдәни үзәге булып торучы Асадуллаев һәм Салих Ерзин йортларын карарга чакырам. Ә мин сезне, дусларым, Венага, дөньяның музыкаль башкаласына чакырам. Монда Моцарт, Штраус әсәрләре белән беррәттән татар музыкасы яңгырый. Замандашыбыз Эльмир Низамов язган музыкаль әсәрләр Австрияне шаккатырды. Ә безнең татлы чәкчәгебез Вена штруделеннән бер дә калышмый. Без, татарлар, кая барсак та, югала торган халык түгел. Дөнья киңлекләрен яулау безне көчле һәм данлыклы итә! Ә минем бәләкәй илемдә татарлар Бөек Литва князьлыгы гаскәрләрендәге атлы сугышчылар буларак билгеле. Шуңа да биредә татар тамырлы генераллар бик күп. Данлыклы 40 татар авылы бүген дә татар традицияләрен саклап калган. Европадагы иң борынгы агач мәчет тә безнең якларда. Туган илемә рәхим итегез! Әйдәгез Удмуртиягә, дөньякүләм танылган татар шәхесләрен биргән як ул, минем туган ягым. Татар җырын дөнья киңлекләренә яңгыратучы якташыбыз Сарапул кызы Зөлфия Камалова Австралиядә яшәсә дә, татар булуын беркайчан да онытмый. Фигуралы шууда рекорд куйган Олимпия чемпионкасы Алинә Заһитова да Ижау кызы. Татарлар бездә иң хөрмәтле, мәртәбәле халык. Мин сезне Киров өлкәсенең иң төньягында урнашкан, заманында сигез татар авылын берләштергән һәм сигез мәчете, мәдрәсәсе булган унөченче гасырда болгарлар нигез салган Карита-Нухрат авылы белән таныштырырга телим. Биредән Төньяк Боз океанына да, Казан белән Мәскәүгә дә бертигез ара, 1000 чакрымнар тирәсе. Нократ җирендәге бу бай тарихлы авылны һәркем күрергә тиеш. Ә мин, Казахстаннан. Минем илемнең күп кенә шәһәрләрендә татар эзләре саклана. Кустанайда революционер Смагул Монахов йорты, атаклы татар язучысы Галимҗан Ибраһимов Казакъ кызы романын менә шул йортта язган. Урал шәһәрендә Габдулла Тукай музее, Семипалатта бөтен Казахстанда дан тоткан татар сәнгате мәктәбе. Дусларым, әйдәгез, Казахстан сезне көтә! Ә мин сезне әкияти илгә чакырам, Әстерхан ханлыгына! Әстерханга унбишенче гасырда Мәхмүд хан нигез сала һәм яңа татар дәүләте төзи. Бездә Алтын Урда башкаласы булган, бүгенге көндә яңадан тергезелгән Сарай-Бату шәһәре бар. Безгә килсәгез, борынгы Ак мәчетне дә, данлыклы татар базарын да күрерсез, Әстерхан баллыгыннан да авыз итәрсез. Безгә рәхим итегез! Татар кызы бәйгесендә катнашучылар сезне беренче чыгу юлында көтәләр. Гүзәл сылу кызларыбызга кайнар алкышлар! Бик зур рәхмәт сезгә! Инде чыннан да безнең кызларыбыз беренче бәйгене уңышлы гына тәмамлады һәм инде без сезнең белән икенче бәйгегә күчәбез. Һәм инде экспромт конкурста катнашу өчен кызларның янәдән сәхнәгә чыгуларын сорыйбыз. Хәзер без Татарстан дәүләт җыр һәм. һәм бию ансамбле ярдәмендә дөнья буйлап сибелеп яшәгән татар халкының этник яктан ни дәрәҗәдә төрле булуын күрербез. Костюмнар, музыка, хәрәкәтләрдән чыгып, сез, кызлар, һәр биюнең кайсы төбәкнеке икәнен танырга тиеш. Сез әзер булсагыз, башлыйбыз! Биюне игътибар белән карагыз, кызлар. Көен тыңлагыз. Аның кайсы этник төркемгә каравын ачыкласагыз, беренче сан дип билгеләгез. Биюнең дәртле ритмы аның каян килеп чыкканлыгын аңларга ярдәм итә. Танысагыз, икенче сан дип куегыз. Биючеләрнең үзенчәлекле костюмнарына игътибар итегез. Алар сезгә дөрес җавапны табарга ярдәм итәр. Бу бию өченче сан белән тамгалана. Ә бу биюне тану өчен костюмнарның корама техника белән чигүле бизәкләренә игътибар итегез. Кем таныды, дүртенче сан дип билгеләгез. Игътибар итегез! Бары тик сез хәзер тамырына тиешле төбәктә генә шундый вак-вак адымнар белән таптанып бииләр. Җавапны бишенче сан дип куегыз. санны сайлыйбыз һәм сигезенче сан дип язабыз. Татарларның бу этник группасы һәркемгә диярлек таныш бию тугызынчы сан белән билгеләнә. Кызларыбыз бик зур рәхмәт. Бәйге тәмам. Татарстан җыр һәм бию ансамбленә дә чиксез рәхмәтләребез. Кызларыбыз, планшетларыгызны җыюыгызны сорыйбыз һәм инде без аларны хөрмәтле жюрига тапшырабыз. Кызларыбызга кайнар алкышлар, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай иттереп, сезне дә дөрес җаваплар белән таныштырып үтик. Беренче сан астында Мишәр татарлары биюе. Икенче сан астында Кырым татарлары биюе иде. Пермь татарлары биюе өченче сан астында булды. Дүртенче сан астында Нижгар татарлары биюе. Бишенче сан Самара татарлары биюе. Әстерхан татарлары биюе алтынчы сан астында булды. Җиденче сан Керәшен татарлары биюе. Сигезенче сан Уфа татарлары биюе. Тугызынчы сан Казан татарлары биюе. Инде чыннан да халкыбызның милли киемнәре, биюләре шулкадәр күп төрле. Әйе, кызларыбызның бурычы менә шушы мирасыбызны саклап, киләсе буыннарга тапшыру. Бәйгедә катнашучы кызларыбыз һәр яктан да камиллеккә ирешергә тырыша. Аларның тырышлыкларын бүгенге кичтә хөрмәтле жюри әгъзалары билгели. Әйдәгез, алар белән дә танышып китик. Татар кызы халыкара конкурсы президенты, жюри рәисе Лена Рафик кызы Колесникова. Опера һәм эстрада җырчысы, Казан филармониясе артисты, Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Мәҗит улы Асаев. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкченең беренче урынбасары, филология фәннәре кандидаты Данис Фәнис улы Шакиров. Татарстанның халык артисты, Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбле сәнгать җитәкчесе Айрат Ринат улы Хаметов. Россия ватерполисты, Олимпия уеннарында ике мәртәбә призлы урыннар яулаган, шулай ук дөнья һәм Европа чемпионаты призеры, Россиянең атказанган спорт мастеры, Россия Федерациясенең җиденче чыгарылыштагы Дәүләт Думасы депутаты Ирек Хәйдәр улы Зиннуров. Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачылар театрының баш режиссеры Ринат Мирзахасан улы Әюпов. Татарстанның атказанган артисты, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Фәнис Рәдиф улы Җиһанша. Бәйгебезнең тагын бер кунагы белән таныштырырга рөхсәт итегез. Магнитогорск шәһәреннән ярымфиналга үткән кызыбыз Илина Панбәкова безне бүген башкарачак җырының үзенчәлекле тарихы белән гаҗәпләндерде. 1983 елда шагыйрь Мәхмүт Хөсәен композитор Рафаэль Бакировның юбилеена килә. Бу күрешү очраклы гына булмый. Бер төн эчендә алар Гафу ит, иркәм җырын иҗат итәләр. Әлеге җырны беренче булып композиторның тормыш иптәше Суфия ханым башкара. Һәм менә 35 елдан соң Рафаэль Бакировның оныгы Элина Кәнбәкова җырга яңа сулыш өрде. Кадерле дуслар, без аны сезгә дә тәкъдим итәбез. Чиләбе өлкәсеннән ярымфиналга үткән кызыбыз Элина Панбәкова һәм Казан бию ансамбле. Чишмә башы Чиләбе шәһәренә барып тоташучы Татар кызы бәйгесенең тарихы белән танышып үтик. Экранда фестиваль көндәлеге. Татар кызы бәйгесенең тарихы 2011 елда башланды. Бу, Чиләбе өлкәсендә туып тормышка ашкан проект. Көньяк Уралның бөтен почмакларыннан җыелган кызлар татар традицияләрен белүдә ярышу гына түгел, ә милләт тарихын өйрәнеп, жюрига үзләренең талантларын күрсәтеп, сәнгать серләрен һәм милли кул эшләрен үзләштереп, шушы үзләре ачкан өр-яңа дөнья киңлекләренә кереп киттеләр. Туган халкыбызның рухына тугрылык һәм татар кызларының эчке рухи гүзәллеге, бу бәйгенең төп мәгънәсе шул, диде. Проект күп еллар буе читкә тайпылмый шушы идеягә хезмәт итә. Аның үзенә генә хас символларының берсе, милли мәдәниятебезнең һәм гореф-гадәтләребезнең байлыгын чагылдырган мәшһүр Казан бүрегенә охшатып ясалган алтын, энҗе, асылташлар белән бизәлгән таҗ. Татар кызы бәйгесенең гүзәллек бәйгесе белән бернинди дә уртаклыгы юк дип әйтсәк тә, дөрес була, минемчә, чөнки әлеге бәйге ул беренче чиратта эчке гүзәллек һәм матурлык турында. 2012 нче елда беренче тапкыр бәйгенең ярымфиналы Казанда узды. Бөтендөнья татар конгрессы, бәйге идеясен хуплап, Татар кызын иң мөһим проектлар рәтенә кертте. Бу татар кызының яңа биеклеккә күтәрелүе дигән сүз иде. Ә 2015 нче елда исә ул халыкара бәйге статусына ия булды. Бәйгенең географиясе дә киңәйде, Татар кызына чит илләр һәм Русиянең яңа регионнары килеп кушылды. 2016 елда ярымфиналга җыелган кызлар Бөтендөнья татар яшьләре форумында тулы хокуклы делегатлар булып катнаштылар. Алар Шәһре Болгарда һәм Габдулла Тукайның туган якларында Кырлай авылында булып кайту бәхетенә ирештеләр. Татар кызы төбәкләрне һәм дәүләтләрне генә түгел, буыннарны да бергә тоташтыра. Чиләбе өлкәсендә ел саен Татар кызының сеңлесе Нәни энҗеләр бәйгесе уза. Бу бәйгедә катнашучы сабый кызлар, һичшиксез, татар кызының киләчәктәге дәвамчылары. Они не только прекрасно учатся, хорошо танцуют, хорошо поют, но они знают уже в таком маленьком возрасте очень много своих традиций, традиций своей семьи, традиций нашей культуры. Татар кызы бәйгесенең тагын бер яңа туган традициясе, бәйгедә җиңеп чыккан кызның туган төбәге чираттагы бәйгенең финал церемониясен үзендә үткәрү хакына ия була. Шуңа күрә 2017 елда Татар кызының финал церемониясе Башкортстан башкаласы Уфада узды. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы, ул проектның йомгагы, нәтиҗәсе. Бу тантана милли мәдәниятыбызның зур бәйрәме булып үтә. Шушы еллар эчендә финал церемонияләрендә Вячеслав Зайцев, Надежда Бабкина һәм Русская песня ансамбле, халыкның яраткан җырчылары Артур һәм Марат дуэты, Дина Гарипова, Эльмира Кәлимуллина, Сәидә Мөхәммәтҗанова, Марат Башаров, Айдар Галимов һәм Ринат Ибраһимов катнашты. Күп еллар буе финал сәхнәсенең бизәге булып Татарстан Республикасының легендар җыр һәм бию ансамбле чыгыш ясый. 2017 елда бәйгедә Татарстан кызы Гөлназ Гатина җиңеп чыккан иде, шуңа күрә Татар кызы 2018 халыкара бәйгесенең финалын бүген Казан кабул итә. 2018 нче ел яңа ачышлар алып килде. Татар кызы Европаның үзәгендә узды. Англиядә, Франциядә, Австриядә, Швециядә һәм башка илләрдә яшәүче татар кызларын кунакчыл Венгрия башкаласы Будапешт кабул итте. Ярымфиналда ярышкан татар кызлары Россия регионнарының һәм чит илләрнең 29 төбәгеннән җыелган иде һәм бәйгенең күп төрле сынаулары аша үтеп, бүгенге бу сәхнәгә чыга алуга аларның ундүрте генә иреште. Чираттагы конкурста кызларыбызның артистлык осталыгы, фантазиясе һәм юмор хисе сыналачак. Җомга кичендә көзге кәеф! Диләрә Гыйльметдинова. Ләйсинә Борһанетдинова. Динә Абдрахманова. Ләйлә Мусаева. Кызлар, бик зур рәхмәт! Әлеге алкышлар сезгә, гүзәл туташларыбыз! Булдырдыгыз! Татар кызы бәйгесенең данлыклы Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театры сәхнәсендә үтүе үзе бер горурлык, дуслар. Хөрмәтле кунаклар, хәзер сезнең игътибарыгызга татар сәнгатенең гәүһәре булган, бөтен дөньяга танылган Фәрит Яруллинның Шүрәле балетыннан өзек тәкъдим итәбез. Сәхнәдә балет артистлары, солистлар Екатерина Набатова, Россиянең һәм Татарстанның атказанган артисты, халыкара конкурслары лауреаты Артем Белов. Хөрмәтле тамашачылар, ярымфинал видеоязмасын карап үтү өчен игътибарны яңадан экранга юнәлтик. Ярымфиналга җыелган 29 кыз Татарстанга бәйге сынауларында катнашу өчен генә килмәде. Татар мәдәниятының чишмә башы булган Татарстан җирендә булып, милләтебезнең рухи байлыгының иксез-чиксезлеген күрү дә алар өчен зур әһәмияткә ия булды. Белгәнебезчә, татар тарихы Болгардан башлана. Нәкъ менә монда, борынгы һәм изге җирдә узган чорлар бүгенге көн белән очраша һәм истәлекләр, бабаларыбызның мирасы яңара. Музейлардагы затлы, бәя биреп бетергесез экспонатларны карап, борынгы урам ташларына басып, мәһабәт Ак мәчетнең гүзәллегенә сокланып таң калган мизгелләрдә үзләренең эчке дөньяларының нинди үзгәрешләр кичергәнен сизми калмады кызларыбыз. Мәркәзебез Казан бәйге кызларын үзенең гадәти җылылыгы һәм кунакчыллыгы белән каршылады. Кызларның күбесенең Татарстан башкаласында элек булганы юк иде һәм, әлбәттә, бу гүзәл шәһәргә барысы да гашыйк булды. Монда һәр адым, һәр очрашу өр-яңа ачыш, көтелмәгән сюрприз булды алар өчен. Һичшиксез, бу сәяхәт алар күңелендә гомергә сакланып калачак. Истәлекләр булып кына түгел, Ә үзләренең бөек халкыбыз тарихының, мәдәниятенең бер өлеше итеп тою булып. Татар хатыны борынгыдан гаиләдә хуҗалык алып бару осталыгы белән дан тоткан. Бүген дә шулай микән? Бәйгенең кул эшләре һәм милли ашлар әзерләү этаплары алар өчен башкарып чыгарлык булыр микән? Токмач ашы татар кухнясының йөзек кашы булып тора. Шуңа күрә һәр хуҗабикә токмач ясый белергә тиеш. Аш пешерү осталарының иң тәҗрибәлеләре кызларыбызга токмач серләренең барысын да ачып бирделәр һәм аларга да осталыкларын күрсәтү чираты җитте. Җитез, булдыклы һәм нәфис куллар эшне тиз башкардылар. Токмач матур да, тәмле дә булып чыкты. Кул эшләре бәйгесе Ак калфак халыкара татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова кул астында узды. Калфак бизәү эше зур осталык таләп итә. Татар хатыннарының бу баш киеме әле дә модадан чыкмаган. Бәйгедә катнашучы һәр кыз милли кануннардан тайпылмаска тырышып эшләде. Калфаклар барысы да матур, һәрберсе үзенчәлекле булып чыкты. Бәйгенең тагын бер сынавы, каз каурыеннан майлау чугы үреп, аны матур итеп әмәлләү булды. Мондый чуклар әбиләребезгә табаны я белен-кабартмаларны майлау өчен бик кирәк нәрсә булган. Бу чукларны чиста, пөхтә итеп ясау җиңел эш түгел. Печән базары исемендәге һәр ел уза торган фестивальдә катнашу кызларны тагын милләт традицияләренә чумдырды. Кызлар монда үзләренә сирәк очрый торган бизәкләр, киемнәр, орнаментлар белән таныштылар. Әби-бабаларыбызның мираслары тормышыбызда әле дә кирәк, әле дә куллану таба. Бу аларның йөрәгендә чын хакыйкать булып уелып калды. Хөрмәтле тамашачылар, сәхнәдә яңа музыка камера оркестры. Оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм дирижеры, Татарстанның атказанган артисты Анна Гулишамбарова. Ә хәзер бәйгебез кунакларын, чын мәгънәсендә сәнгать осталары, халыкара конкурслар лауреатлары Эльза һәм Артур Исламовлар сәламли. Татар хатын татар хатын-кызлары алар изге күңелле, хезмәт сөючән гүзәл туташ ханымнар да, шәфкатьле аналар да, гаилә учагын саклаучы фәрештәләр дә. Гасырлар дәвамында шагыйрьләр, композиторлар, рәссамнар шушы гаҗәеп образга иҗатларын багышлаган. Чираттагы бәйге өчен кызларыбыз танылган татар шагыйрьләренең шигырьләрен әзерләде. Ә экранда талантлы рәссамнар иҗат иткән хатын-кыз образлары. Алларында гөлләр чәчәк атсын, Йолдыз коелып барсын эзенә. Хатын-кызны бөек диеп әйтсәм, Тиңлим аны бары үзенә. Ак яулыклы татар әбиләре, Ихласлыкның матур үрнәге. Оныкларын иркәләүче алар, Гаиләнең ныклы терәге. Хатын-кыз ул изге җан иясе, нәсел җебен дәвам итүче. Бер-берсеннән ялгап буыннарны килер заманнарга илтүче. Елатмагыз әниләрегезне, күз төбәтеп юллар чатына, онытмагыз, сезне төп нигездә әнкәгезнең йорты чакыра. Син тугач та, әткәң-әнкәң ак яулык бүләк иткән. Син шуңа да кояш кебек балкып йөрисең икән. Күз карасы итеп, карап үстерде алар сине. Яулыгыңның, күлмәгеңнең җилфердәве дә сердер. Манаралар түгел, күңелләр дә айсыз калган чакта баягы. Син яктыртып кердең күңелләрне, тарихлардан килгән нур булып. Бүген шөкер аем балкып тора, җанны тартып торган манара. Син безнең җан, кавышсак та ялгыш, хакыбыз юк безнең аварга. Шәһәр уртасында таш манара, Шул манара үткәннәргә илтә. Патшабикә, горур Сөембикә Юллар аша безне көчле итә. Яраткан, җылыткан, бүлешкән, үз-үзен аямый көрәшкән, гыйлемле туташлар, ханымнар, халкыма мәгърифәт өләшкән. Үзенә сөеп, җырлап, дөрләп яши татар кызы, халкым баласы. Милләтемә димәк гасырларга барасы да әле барасы. Урман буйларында сары юрган, Зөлхәбирә монда арыш урган. Чәчәк исе килә тирә-яктан, Галиябану монда печән чапкан. Су ташый кыз Ак чишмәдән, көянтә, чиләкләре, Көянтәсен кочып алган ак шома беләкләре. Басма өстенә басып су алганда, кулъяулыгын кемгә болгадың? Талир тәңкәләрең чыңлаганда, кем исеменә җырлар җырладың? Бирнә сандыгында чиккән сөлгеләр, ак челтәрләр, мамык мендәрләр, яшь киленнәр, уңган кәләшләр, шундый серле, шундый гүзәлләр. Дөньяга кеше бүләк итә, ә кешегә якты дөньяны. Тойгылары кояш кебек каймак, эретерлек гранит кыяны. Кем куллары? чалкысыз. Ул, әлбәттә, яшәү чыганагы, тормыш яме, гүзәл хатын-кыз! Татар хатын-кызы образын бөтен матурлыгы белән гәүдәләндерүче кызларыбыз, Әдилә Сәбирова, Динә Абдрахманова, Әлмирә Таҗетдинова, Гүзәл Габдрахманова, Зәринә Шаһиәхмәтова, Диләрә Кәримова, Зиләрә Кәримова, Диләрә Гыйльметдинова, Илнара Вәкилова, Энҗе Бәйрамова, Резидә Мигранова, Ләйсинә Борһанетдинова, Алинә Нигъмәтуллина, Ләйлә Мусаева. Кызларыбыз, бик зур рәхмәт сезгә! Бер генә Татар кызы бәйгесе дә данлыклы Салих Сәйдәшевның музыкасыннан башка узмый. Чөнки Салих Сәйдәшевне татар сәнгатеннән аерып карау мөмкин түгел. Ә хәзер сәхнәдә бәйгебезнең якын дусты, Санкт-Петербург шәһәреннән халыкара конкурслары лауреаты, Татарстанның атказанган артисты Альберт Җәлилов һәм Яңа музыка камера оркестры. Оркестрның сәнгать җитәкчесе, Татарстанның атказанган артисты Анна Гулишамбарова. ансамбленең сәнгать җитәкчесе Анна Гөлҗанбарова. Хөрмәтле тамашачылар, безнең, безнең инде бүген матурлык бәйгесе кызганнан кыза бара, шулай бит? Әйе, без инде кызларыбызны төрле яклап сынап карадык, ләкин биремнәр әле төгәлләнмәде, аларны әле алда тагын берничә сынау көтә. Һәм, әлбәттә инде, бүгенге кичәбезне бизәүче, кызларыбызга уңышлар теләп, сезне сәламләүче берсеннән-берсе күренекле артистлар да үзләренең чыгышларын көтәләр. Шундыйларның берсе, бөтен илне, дөньяны гизгән Казан бию ансамбле. Һәм инде бүген бәйгедә катнашучы сылу кызларыбызны сәламләр өчен сәхнәбез түрендә Казан бию ансамбле егетләре. Каршы алабыз! Бусагада кыш. Көннәр салкынайтты, димәк, каз өмәсе үткәрер вакыт та килеп җитте. Кызлар татар йолаларын ни дәрәҗәдә белә икән? Әйдәгез сынап карыйк. Балакайларым, казларны тырышып, җентекләп йолкыгыз. Шушы каз мамыгыннан үзегезгә бирнә мендәрләр ясарбыз. Мендәр тутырганда мамык кычытып, теләк теләргә дә онытмагыз. Каз мамыгы сыман йомшак күңелле кызларның теләкләре тормышка ашучан була. Минем яраткан кешем акыллы һәм эшчән булсын. Ә минеке тапкыр сүзле, зирәк һәм эшкә уңган булсын иде. Ә минем сөйгәнем шаян да булсын, батыр да булсын, мине дә өзелеп яратсын. Мин киләчәктә зур гаилә телим. Минем хәләл җефетем балалар яратсын иде. Минем сөйгәнем саф күңелле, алтын куллы, ышанычлы булып калсын. Яраткан кешемнең рухи. Кызларыбыз бәйгенең финалына ничек әзерләнгәнен карау өчен игътибарны кабат экранга юнәлтик. Финал тантанасына берничә көн калганда, бәйге барышында якты-якты вакыйгалар булып узды. Бөтендөнья татар конгрессы бинасында бәйгедә катнашучыларның һәм аны оештыручыларның рәсми очрашуы булды. Кызларыбыз алдында уңышлар теләп Милли Шура рәисе Вәсил Шәйхразиев чыгыш ясады. Бу теге матурлык конкурсы түгел, шуңа күрә анда эчнең, күңелнең, йөрәкнең матурлыгы кирәк. Һәм ул сезнең һәрберегездә бар, сез аны күрсәтә белергә тиешсез. Аларның һәр минуты финал тантанасына әзерләнеп узды. Бию номерлары, репетицияләре, җыр һәм сәхнә сәнгате дәресләре, кызлар үзләштерергә тиеш осталыклар күп иде әле. Ярымфиналга килгәч, мин моннан янып киттем. Без шулкадәр күп яңа телләр өйрәндек, әйме, без шундый, мин уйлыйм, һәрбер кыз ул тагын да үзенең татар татарлыгын тагын да күбрәк тоя башлады. Мин бу бәйгегә әти-әни белән, гаиләм белән һәм Ижау, бөтен Ижау белән дә әзерләндек дисәк тә була. Әни-әтием миңа гел булышалар, миңа күлмәк кирәкме, Ярдәм генә кирәкме, сүз кирәкме, гел минем өчен кайгырталар. Аларга күренекле педагоглар, остазлар белән танышырга мөмкинлек булды. Бик тиздән костюмнар да әзер булачак. Һәр күлмәк һәрбер сылуга өстәмә матурлык биреп торган җәүһәр иде. Бу шартларда аларга үз-үзләренә ышану һәм кыюлык күзгә күренеп арта, буй-сыннары зифалана, күзләрендә очкыннар күренә башлый һәм менә чын йолдызлар кебек алар финалга берничә көн кала зур пресс-конференциядә катнашалар. Бу көннәрдә тагын бер истәлекле вакыйга булды. Кызлар Россия хоккее йолдызлары Ак Барс командасы спортчылары белән очраштылар. Ак Барс егетләре, татар кызлары сезгә уңышлар телим! У-у-у! Бу очрашуда катнашканнар барысы да милләтебезнең хәзинәсе, әлбәттә. Уңышлар телик аларга! Бүгенге бәйгебезгә кунак булып, үткән елларда финалга чыккан кызларыбыз да килде. Сәхнәдә беренче Татар кызы бәйгесендә катнашкан Чит өлкәсе татар конгрессы активисткасы, өч бала анасы Гөлнара Нәҗимова. күңел байлыгы коткара. Бүген инде без моңа барыбыз да инандык. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, соңгы сынау. Гүзәл туташларыбызны финал биюенә чакырабыз, сезнең кайнар алкышлар астында. Елмаюдан башлана матурлык, Матурлыкны күрә белүдән Бу дөньяның яктылыгы яме Безнең күңелләргә эленгән. Дөньяны матурлык коткара дип, Матур гамәл, матур фигыльләр. Яктылыкка тоташканда җаннар, Изгелектә булса күңелләр. Яшәгәндә якты эз калдырып, Янып яшик, бизәп тормышны. Кызлар матур була күзләрендә, Чагылганда кояш сулышы. Дөньяны матурлык коткара дип, Матур гамәл, матур фигыльләр. Яктылыкка тоташканда җаннар, Изгелектә булса күңелләр. Матурлык тирә-якта, Син үзең дә аны сакла. Үлем-эшең матур булсын, Бар дөньяда шатлык булсын. Дөньяны матурлык коткара дип, Матур гамәл, матур фигыльләр. Яктылыкка тоташканда җаннар, Изгелектә булса күңелләр. Дөньяны матурлык коткара. Илшат Камалиев, Артур Исламов, Ришат Әхмәдуллин һәм безнең гүзәлкәйләребез Эльмира Таҗетдинова, Илнара Надырова, Алинә Нигъмәтуллина, Зәлинә Шаһиәхмәтова, Гүзәл Габдрахманова, Диләрә Кәримова, Резидә Мигранова, Адилә Зәбирова, Энҗе Бәйрамова, Зиләнә Кәримова, Диләрә Ниметдинова, Ләйсинә Борһанетдинова, Динә Абдрахманова, Ләйлә Мусаева. Кызларыбызга кайнар алкышлар! Хөрмәтле дуслар, бу соңгы сынау әйдәгез кайнар алкышлар астында гүзәлкәйләребезне сәхнә артына озатыйк. Афәрин сезгә, хөрмәтле туташлар! Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле жюри әгъзалары нәтиҗәләр чыгара торсын, ә инде без бәйрәмебезне дәвам итәбез. Сәхнәдә яңа музыка камера оркестры. Оркестрның сәнгать җитәкчесе Татарстанның атказанган артисты Анна Гулишамбарова. Дирижер, Татарстанның атказанган артисты Светлана Кашина. Хөрмәтле дуслар, сынау бетте. Инде хәзер рәхәтләнеп күңел ачырга да мөмкин. Алкышлар белән каршы алыгыз сәхнәдә Яңа музыка камера оркестры. Сәхнәдә Живой звук, Главная сцена, Романтика романсы телепроектлары җиңүчесе, Татарстанның атказанган артисты Альберт Җәлилов! Сезнең алкышларыгыз! Laissez comme lundi. Fait silence, oh, que se passe-t-il? Gride Criselsa, gride Criselsa, le taureau s'élance en bondissant hors du pôle. Il silence, il entre et frappe, un cheval roule, entraînant une picador. Oh, bravo toro, il est la foule, le taureau attria, attria, e frappe ancora. Il segua, se l'altrie, la figura di cuore, le si applaudissant. Oh, se sono franchi le bouclier, c'est encore maintenant. Allons, à garder, allons, Toreador en garde, toreador, toreador, et songe bien, oui, songe à combattant, quand noir te regarde, et qui l'amour t'attend, toreador, l'amour, l'amour t'attend. Et songe bien, oui, songe à combattant, quand noir te regarde, et qui l'amour t'attend, toreador, l'amour, l'amour t'attend. L'amour t'attend. Альберт Җәмилов һәм Яңа музыка камера оркестры. Сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Алинә Шәрипҗанова. Җәмилҗанова һәм Яңа музыка камера оркестры. Оркестрның сәнгать җитәкчесе Татарстанның атказанган артисты Анна Гөлшамбарова, дирижер Светлана Кашина. Хөрмәтле тамашачылар, сез күз алдыгызга китерә аласызмы, бүген әлеге мәһабәт залга бөтен дөньядан татар халкы җыелды. Хөрмәтле милләттәшләребез, әйдәгез әле бер-беребезне сәламләп алыйк. Свердлау өлкәсе биредәме? Красноярск өлкәсе, мондамы сез? Мәскәү, Мәскәү өлкәсе. Казахстан. Чиләбе өлкәсе. Удмуртия Республикасы, сез кайда? Киров өлкәсе мондамы? Ульян өлкәсе. Әстерхан. Литва, сез кайда? Австрия бармы бүген монда, залда? Оренбург өлкәсеннән кунаклар бармы? Ленинград өлкәсе. Һәм әлбәттә инде Татарстан Республикасы. Рәхмәт сезгә бүген безнең белән булганыгыз өчен, хөрмәтле гүзәл затларыбызны, үзләрегез үзегезнең алкышларыгызны жәлләмәгәнегез өчен, энергиягез белән аларга көч биргәнегез өчен сезгә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Рәхмәт сезгә. Ә инде без концертыбызны дәвам итәбез. Каршы алыгыз сәхнәдә Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле. ансамбле. Ә хәзер сезнең каршыгызда халыкара конкурслар лауреаты, Болгар радиосы премиясе лауреаты Илгиз Шәйхразиев! Рәхмәт бик зур, исәнмесез. Икенче җыр алдыннан минем сезгә шуны сораулар бирәсем килә. Менә безнең дөньябыз парлап яратылган, әйме? Ул да булса ак һәм кара. Әйдәгез, мин парның бер өлешен әйтәм, сез икенчесен. Мәсәлән, уң һәм сул, әйе. Өс һәм ас, дөрес, әйе. Кайнар һәм салкын, әйе. Ә бар безнең шундый персонажлар, мәсәлән, крокодил Гена һәм Чебурашка, әйе. Кәҗә белән Ах, сарык, әйе. Ә кем әйтә ала? Красавица и чудовище. Әй, мужик, чудовище инде, әй, муллыслар. Яра, ә безнең әле тагын бар шундый, мәсәлән, парлар, эстрада парларыбыз Әлфия апа Авзалова һәм Илһам абый Шакиров, әйе. Ә инде урыс эстрадасына күчсәк, Максим Галкин и Алла Пугачева, Филипп Киркоров и Что-то монда кто-то лишний, по-моему, әй, дуслар. Астагфирулла, астагфирулла. Ярар. Дуслар, инде мәхәббәт турында сүз киткән икән, әйдәгез, икенче җырны бергәләп башкарыйк әле. Киттек әйдә. Ай, былбылым. Ай, былбылым, вай, былбылым, Агыйделдә таң ата. Ай, былбылым. Агыйделдә таң ата. Та өзелә үзәк, җырлата да елата. Да елата. Вай былбылым, вай былбылым, Агыйделнең камышы. Ай былбылым, вай былбылым, Агыйделнең камышы. Алдыннан чүт-чүт килә сандугачлар тавышы. Балкон, ишетмим сезне. Таң алдыннан чүт-чүт килә сандугачлар тавышы. Ник бу кадәр сызла камыш? Ник сулыклы тавышы? Әллә инде бер кыз елый, тынмый йөрәк сагышы? Әллә инде бер кыз елый, тынмый йөрәк сагышы? Ай, былбылым, вай, былбылым, Агыйделдә таң ата. Ай, былбылым, вай, былбылым, Агыйделдә таң ата. Таңнар ата, өзелә үзәк, җырлата да елата. Таңнар ата, өзелә үзәк, җырлата да елата. Ай, былбылым, вай, былбылым, Агыйделнең камышы. Ай, былбылым, вай, былбылым, Агыйделнең камышы. Таң алдыннан чүт-чүт килә сандугачлар тавышы. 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 Илдус Шәйхразиев. Рәхмәт бик зур, бәйрәм белән, матурлык, чибәрлек бәйрәме белән сезне. Сәхнәбез түрендә халыкара конкурслар лауреаты Эльза Исламова. Ак чәчәк ата балан, Күмелгәч гөлгә ялан. Ак чәчәк ата балан, Күмелгәч. Исламова. Бәйрәм программасын халыкара конкурслар лауреаты Артур Исламов дәвам итә. Нигә, нигә, нигә? Синең шаян күзләр Күзләремә Нигә, нигә синең шаян күзләр Күзләремә болай багалар? Нигә, нигә синең шаян күзләр Күзләремә болай багалар? Нинди көчләр сөя, нинди көчләр Керфек очларыңнан тамалар? Нинди көчләр сөя, нинди көчләр Керфек очларыңнан тамалар? Кайчак күзләреңнән нурлар агар, Биеклеккә таба ашам мин. Кайчак күзләреңнән нурлар агар, Биеклеккә таба ашам мин. Ә кайчакта башым түбән иям, Әйдә минем синнән качам мин. Кем син, белмим, синең шаян күзләр Күзләремә болай багалар. Кем син, белмим, синең шаян күзләр Күзләремә болай багалар? Нинди көчләр сөя, нинди көчләр Керфек очларыңнан тамалар? Нинди көчләр сөя, әй аппагым, Керфек очларыңнан. Зәп-зәңгәр күккә кара. Син яшәгән якка таба Аккошлар очып бара. Тик әйт әле, мәхәббәттә Аккошларга тиңме без? Тиң икәнбез аккош булсын. Безнең шартлы билгебез. Эзләрсең син аккошларны, Сөюемне сакласаң. Тик кайгырма, зәңгәр күктән Аккошларны тапмасаң. Аларның бит гомерләре Зәңгәр күккә бәйләнгән. Күпме аккошның гомере Ак болытка әйләнгән. Бик сагынсам ак болытлар, Күренер аккош булып. Ак мамыкларын кар итеп, Очыртыр аккош булып. Кар бөртекләр, кар бөртекләре алдында Бөтерелеп йөрерләр. Аннан күз яшьләрем булып, Керфегеңдә Керфегеңдә. Татарстанның атказанган артистлары Артур Минһаҗев һәм Марат Галимов. Кадерле дуслар, жюриның нәтиҗәләре әзер. Ә хәзер бүләкләү тантанасына күчәбез. Һәм сәхнәгә бәйгенең ярымфиналында катнашкан кызларыбызны чакырабыз. Рәзилә Селенеева, Чуашстан. Эльмира Сагадиева, Новосибирск өлкәсе. Динара Жамалова, Түбән Новгород. Гүзәл Кримчеева, Карелия Республикасы. Алсу Шаяхмәтова, Самара. Чулпан Кашанова, Башкортостан Республикасы. Эльмира Ядгерова, Казахстан. Лидия Мурзафарова, Омск өлкәсе. Ирина Панбекова, Чиләбе өлкәсе. Эльза Абдрахманова, Мәскәү өлкәсе. Әминә Хөснетдинова, Бурятия Республикасы. Эльвина Туйгульдина, Пермь төбәге. Бәйгедә катнашкан өчен кызларга истәлеккә дипломнар тапшырыла. Һәм инде чәчәк бәйләмнәре. Һәм әлбәттә сезнең кайнар алкышларыгыз, хөрмәтле дуслар. Истәлеккә фото һәм кызларга бик зур рәхмәт. Көчле алкышлар. Кадерле гүзәлкәйләр, рөхсәтләренә рәхим итегез, әлеге алкышлар, бүләкләр сезнең өчен. Ә хәзер сәхнәгә Татар кызы конкурсы финалистларын чакырабыз. Татар кызларын көчле алкышлар белән каршы алыйк. иҗат иткән кызларыбызның костюмнарын аерым алкышлыйк әле! Бәйгедә катнашкан һәрбер кызга оештыручылар истәлекле бүләкләр әзерләде. Златоуст осталары тарафыннан махсус Татар кызы 2018 бәйгесе өчен ясалган тәлинкәләр. Планшет. Кәрҗин тулы бизәткечләр. Мультиварка. Табак савыт җыелмасы. Һәм иганәчебез, Кукмара металл табак-савытлар җитештерү заводыннан Кукмара табак-савытлары. Бүләкләрне тапшыру өчен сәхнәгә жюри рәисе, Татар кызы бәйгесе президенты Лена Рафыйк кызы Колесникованы, Һәм Татарстанның халык артисты, Татарстан Республикасы Дәүләт җыр һәм бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе Айрат Ринат улы Хаметовны чакырабыз. Хөрмәтле дуслар, көтеп алган кульминацион мизгел килеп җитте, әйдәгез, алкышларыбызны кызганмыйк! Номинацияләрне игълан итәр вакыт җитте. Дуслар, без бүген искиткеч матур бәйрәмдә катнаштык. Һәрбер сәхнәгә чыккан кыз өчен шатландык та, дулкынландык та. Ә традициягә әйләнгән бәйгебез киләчәктә дә бик күп онытылмаслык мизгелләр күтерер, китерер. Мин бүген кызларыбызга әйтәсем килә, кызлар, туган телебезгә мәхәббәт ата-бабаларыбыз калдырган халкыбызның рухи кыйммәтләрегә ихтирам һәрвакыт күнелегездә яшәсен. Мин кызларга исәнлек-саулык телим. Аның әти-әниләренә әниләренә күп-күп рәхмәтемне белдерәм. Ә хәзер гафу итегез, мин дулкын алып торам бердә. Хәзер Айрат абый сезгә үзенең сүзләрен әйтер. Браво! Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кызлар, чыннан да бүген бик күңелле, бик тә матур көн. Бүген гүзәллек бәйрәме театрыбызда. Менә ун көн дәвамында кызлар Казаныбызны күрделәр, театрларга йөрделәр, шәхесләр белән таныштылар. Һәм инде менә бу бәйрәмне, кызлар, гомерегезгә дә кала торган бәйрәмдер дип ышанам. Ә безгә килгәндә, без алар белән ун көн дәвамында бергә эшләдек. Ә жюрилар белән киңәшеп, һәрбер кызга аерым номинация бирербез дип ышанабыз. Кызлар, сезгә исәнлек-саулык, Гомерегез шундый матур булсын! Сез бүген бөтенегез дә җиңүчеләр. Мин сезнең белән горурланам. Рәхмәт сезгә! Номинацияләрне игълан итәр вакыт җитте. Шулай итеп, Иң нурлы кыз номинациясендә Әлмирә Таҗетдинова җиңү яулады! Свердлов өлкәсе! Әлмирә, сине чын күңелдән тәбрик итәбез! Һәрбер кызга диплом һәм хәзинә тапшырыла. Көчле алкышлар! Иң тырыш кыз номинациясендә Зәринә Шаһиәхмәтова җиңә, Красноярск өлкәсе. Ләйсинә Абдрахманова җиңү яулады, Казахстан! Иң нәзакәтле кыз номинациясендә Диләрә Гыйльметдинова җиңү яулады. Удмуртия Республикасы. Кадерле дуслар, әйдәгез алкышларыбызны кызганмыйк, кызлар тырыштылар, дулкынландылар һәм ниһаять көтеп алган мизгел килеп җитте, алкышлар аларга! Иң сөйкемле кыз номинациясендә Резидә Мигранова, Чиләбе өлкәсе. Нәфис кыз номинациясендә Диләрә Кәримова, Ульян өлкәсе. Иң уңган кыз номинациясендә Ләйсинә Борһанетдинова җиңде, Киров өлкәсе. Иң шаян кыз номинациясендә Ләйлә Мусаева җиңү яулады, Әстерхан өлкәсе. Иң камил кыз номинациясе, Зиләрә Кәримова, Литва. Иң зирәк кыз номинациясе Илнара Надирова, Оренбург өлкәсе. Милләткә тугры кыз номинациясендә Энҗе Бәйрәмова җиңде, Австрия. Алкышлыйбыз, алкышлыйбыз, дуслар! Әлеге тырыш дусларыбыз әлеге алкышлауларга лаек. Иң илһамлы кыз Алинә Нигъмәтуллина, Ленинград өлкәсе. Иң ялкынлы кыз номинациясендә Гүзәл Габдрахманова җиңү яулады, Татарстан Республикасы. Хөрмәтле тамашачылар һәм барлык кызларыбызга да янәдән көчле алкышлар бүләк итик! Һәм инде без акрын гына бәйгенең кульминациясенә якынаябыз. Җиңүченең исемен игълан итү өчен һәм төп бүләкне тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы рәисе Васыйл Габделгаяз улы Шәйхразиевны чакырабыз. төп җиңүчебезнең исеме язылган конвертны, Васидәне һәм Златоуст осталары ясаган җиңүче таҗын алып чыгуыгызны сорыйбыз. Һәм таҗны тапшыру өчен сәхнәгә Татар кызы 2017 җиңүчесе, Татарстан кызы Гөлназ Гатина! Менә безнең шушындый кызларыбыз булган чагында безнең милләтебез, татар милләте ул мәңгелек булачак, үлемсез булачак. Шуңа күрә алар күбез өчен үрнәк булып торалар. Алар һәм без булганда Телебез дә, гореф-гадәтләребез дә, милли киемебез дә, милли ризыкларыбыз да, динебез дә сакланып калырлар, буыннан-буынга тапшырырлар һәм алар хактан да менә бүген сәхнәдә басып торалар, үрнәк булып. Без аңлыйбыз, залда булган, килгән якыннары, тамашачылар дулкынланалар, чөнки менә соңгы минутлар килеп җитте. Конвертны ачкачтан исем, фамилия әйтеләчәк. Ләкин без барыбыз да белеп торабыз, менә бер ел буенча эшләгән, шушы бәйгене әзерләгән вакыт тиз үтеп китте. Сөбханалла, бүгенге көндә шушы бәйгенең авторитеты нык күтәрелә, районнарда, шәһәрләрдә, өлкәләрдә, чит илләрдә безнең автономия җитәкчеләре, диаспора җитәкчеләре һәрвакытта да чыгалар, ничек итеп әзерләнергә була, аңларга була, үзебезнең кызларыбызны җибәрәсебез килә. Менә шушы кызлар аша үзебезнең татарлыкны, барлыкны күрсәтеп, үзебезнең өлкәләрне дә менә шулай зурлыйсыбыз килә дип безгә чыгалар һәм аларга без һәрвакытта да ярдәм итәбез. Беләсезме, хактан да бу безнең өчен зур горурлык. Шул ук вакытта бәләкәй генә моңсу да. Чөнки менә бу сәхнәдә басып торган кызларыбыз, алар быел 14, без һәрвакытта да уникене чыгара идек. Алар бер-берсе белән шундый дуслаштылар. Минемчә, менә әле бүген бәйге беткәннән соң яшьләр дә чыгар. Телефоннар, сөйләшүләр, бер-берсенә кунакка йөрүләр, әле болар барсы да алда. Әгәр дә минем бүген мөмкин булса, аларның һәрберсенә дә грант биреп бир идем. Ләкин карар буенча ул берәү генә һәм шул ук вакытта Күңел әйтә, туктал, ашыкма, ди. Ашыкма, бәләкәй генә вакыт бир, дип, сәхнәдә ләззәтләнеп басып торырга. Чөнки әйткәннән соң соң булыр иде. Әйдәгез әле, кулларыбызны ныклап әзерләп, безнең алып баручыларга тагын бер кат кызларыбызның исем-фамилияләрен әйтеп, Алкышлар белән күмик әле. Әдилә Сабирова! Динә Абдрахманова! Әлмирә Таҗетдинова! Гүзәл Габдрахманова! Зәринә Шаһиәхмәтова! Диләрә Кәримова! Зиләрә Кәримова! Диләрә Гыйльметдинова! Илнара Надирова! Энҗе Бәйрәмова! Резеда Мигранова! Ләйсинә Борһанетдинова. Алинә Нигъмәтуллина. Һәм Ләйлә Мусаева. Менә безнең кызларыбыз үзләрен күрсәткән вакытта барсы да әйттеләр, чын күңелдән. Иң беренче, үзебезнең әти-әниләребезгә, якыннарыбызга, кемгә безгә ярдәм күрсәтте, аларсына да, һәрберсенә дә бик зур без рәхмәтле дип. Хактан да, менә без, татар халкы булачак җитәкчеләр буларак, без сезгә, әти-әниләрегезгә, якыннарыгызга менә шулай итеп кызларыгызны татарча төпле итеп, матур, игътибарлы, ихтирам итеп, рухлы итеп Үстергән эшегез сезгә бик зур рәхмәт. Әгәр дә мөмкин булса, менә бу 14 безнең чибәрләребезнең, кызларыбызның сәхнәдә басып торган әти-әниләре, якыннары, басыгыз әле, күрик сезне. Кемнәр монда, басыгыз әле. Әйдәгез, алкышлар чабып, һәрберсенә, аларның йөрәкләре хәзер генә кем нинди исем икән дип, шуңа күрә. Бик зур рәхмәт сезгә. Сез хактан да үрнәк. Сез тәрбияләгәнсез, сез алып килгәнсез, сез ярдәм иткәнсез. Сез бәхетле әти-әниләр. Рәхмәт сезгә. Менә Лена Рафиковна һәм оештыру комитеты, безнең жюрилар хактан да бик тырышып эшләделәр. Беләсезме, һәрбер кызга ихтирам күрсәтеп, аны күреп, ярдәм кулы сузып, шулай сәхнәгә чыгарып эшләү, ул хактан да, беренчедән, игътибар да, матурлык та һәм эшебез дә. Шуңа күрә Әйдәгез әле, Лена Рафиковнаның үзенә, оештыру комитетына, безнең жюри әгъзаларына тагын да рәхмәтле булып кулны чапсак. Әллә куймаганнар микән дип куркып киткән идем. Бар икән. Әйтәбез, килеп җиттек. Татар кызы 2018 ел бәйгесе тәмамланып килә. Ул безнең Казанда шушы матур Муса Җәлил исеме йөрткән сарайда үтә һәм Жюри әгъзалары имза куеп чыгарылган пакетны ачып игълан итәбез, Диләрә Гыйльметдинова! Диләрә Гыйльметдинова, Удмуртия Республикасы, Татар кызы 2018 номинациясендә җиңүче! Чын күңелдән тәбрик итәбез! Алкышлыйбыз, алкышлыйбыз, дуслар! Төп җиңүчебез, Удмуртия өлкәсеннән Һәм инде бәйгенең төп бүләге! Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановтан автомобиль! Хөрмәтле милләттәшләр, безнең Президентыбыз Рөстәм Нургалиевич хактан да безгә һәрвакытта да ярдәм итә, безне һәрвакытта да аңлый. Һәм менә шушындый бәйгедә безнең җиңүчегә автомобиль бирү, ул бер караганда безнең өчен инде көндәге кебек, ләкин хактан да безнең Президентыбыз ярдәм итә, тәкъдим итә, алып бара, ул һәрвакытта әйтә, бөтен нәрсә бездән генә тора. Әгәр дә без татар халкы булып, үзебез гаиләләребездә татарча сөйләшсәк, язсак, алып барсак, шатлансак, менә шундый бәйгеләр үткәрсәк, бездә өмет бар, без һәрвакытта да халык һәм милләт булып калырбыз. Шуңа күрә чын күңелдән тәбрик итеп, безнең Президентыбыз исеменнән Автомобиль ачкычын бирәбез. Менә ул сылу һәм зирәк татар кызы үрнәге. Җиңүче кызыбызның да әйтер сүзләре бардыр. Диләрә, рәхим ит, сүз сезгә. Мин барыгызга да зур рәхмәт әйтәсем килә. Әнием, әтием, әбием, бабаем. Мин сезне барыгызны да бик нык яратам. Безнең оештыручыларыбызга, безнең белән эшләгән Ләйсән апа, Инсаф абый, мин сезне шул хәтле яраттым. Һәрбер безнең белән эшләгән кеше, сәхнә артында булсынмы ул, ут белән эшләгән, барыгызга да бик зур рәхмәт. Татар телебезне яратып яшик, бергә булыйк, бердәм булыйк. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Хөрмәтле дуслар, кызларыбызга тагын бер кат кайнар алкышлар бүләк итик! Һәм, әлбәттә, истәлеккә күмәк фото! Сүзнең азагында барлык катнашучылар бөтен дөнья татарлары гимны булган Туган телне башкара. Барыгызга да бик зур рәхмәт! Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз сезнең белән. Гүзәллек, сәләт, матурлык бәйгесе быелга ахырына якынлашты. Татар кызы 2019 елда очрашканчыга кадәр исән-имин булыгыз! Туган телебезне саклап яшик, дуслар! Татар-информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.